татар телендә сөйләшкән кебек булалар, әмма татарның моңы югала сөйләвендә. Сез мине уйламагыз, менә мин сәхнәдә артист, тормышта мин гади кеше, шәхес. Берәр нәрсә булдырачакмы бу шура? Татар телендә бердәм дәүләт имтиханын туган телдә тапшырырга теләгән кешеләр саны 65 кеше. Бу аянычлы күрсәткеч бит. Татар милли киностудиясына булдыру, бу безнең теләк кенә түгел, ул безнең ихтыяҗ, бик зур ихтыяҗ. Милләтне күп нәрсә билгели, әмма аның төп терәкләре, төп баганалары асылда әллә ни күп түгел. Бу әлбәттә милли үзаң, үзеңне кем итеп тануың, шулай ук тарихи аң, гореф-гадәтләр һәм инде һичшиксез тел. Азакта гына әйтсәм дә, телнең урыны милли үзаң кебек үк иң югарыдагылардан. Тел югалу белән үзаңда бик тиз эри, ула башлый. Татар теленең бүгенге хәле мактанырлык түгел. Татарстанның үзендә үк татар мәктәпләре, сыйныфлары санының кими баруы, татар телен укытуны шикләү, аны иҗтимагый тормышта бер мәзлумгә әйләндерү бара. Менә шуның сурәтендә июль башында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясен кору турында фәрман чыгарды. Татар җәмәгатьчелеге шундый рәсми бер һәйәтнең кирәклеге турында инде күптәннән шаулый иде. Ниһаять, хәзер ул бар. Чәршәмбедә аның беренче утырышы узды. Ә без исә бүгенге сөйләшүгә шураның әгъзасы, Татарстан парламенты депутаты, күпләргә Камал театрының күренекле артисты буларак танылган Рамил Төхвәтуллинны чакырдык. Хәерле көн, Рамил әфәнде. Хәерле көн барыгызга да, бик шатмын сезне ишетергә һәм күрергә. Бездә шулай ук. Сез менә әле генә Татар теле шурасының тәүге утырышында катнаштыгыз. Беренче тәэсирегез нинди? Берәр нәрсә булдырачакмы бу шура? Әйтергә кирәк, сез бик дөрес әйтеп киттегез. Әлбәттә, ул бу комиссияның барлыкка килүе инде ул борчылу хисеннән. Чөнки тел язмышы ул халык язмышы. 35 әгъза комиссиядә бүген менә беренче җыелыш булды, беренче утырыш булды. Беренче тәэсирем бик өметле. Чөнки аның рәисе Марат Гутович шул кадәр киреш сүзендә ихлас, эмоциональ, борчылу хисләре белән алып барды ки, үземдә чыгыш ясадым. Үземдә сүзләремне, фикерләремне җиткердем. Марат Гутовичның алга таба планнары, күзаллаулары минем тулай, минем күңелем белән, минем фикерләрем белән туры килә. Шуңа күрә өметләрем бик зур һәр хәлдә. Димәк, беренче тәэсирләр яхшы. Менә мин шура исемлегенә карыйм да, анда нигездә түрәләр. Күбесе инде олы яшьтә, соңгы 2-3 елда телне яклап йөргән активистлар бик күренми. Тел сәясәте белгечләре, хокук белгечләре юк диярлек. Шурага кешеләр нинди принциптан чыгып сайланды икән дигән сорау туа. Мин инде сорауыгызның азагыннан җавап бирергә җыенам. Чөнки мин дә башта бу мәсьәлә бик борчыган иде. Хокукчылар җитми, әйтегендә, тарихчылар, политологлар, социологлар җитми дип үз фикеремне җиткергән идем мин масса күләм чараларында. Әмма менә бу безнең комиссияның положениесе бар. Анда ачыктан-ачык әйтеп язылган, без инде комиссия әгъзалары белән генә шикләнмибез. Әлбәттә, киң җәмәгатьчелек белән, берләшмәләр белән, җәмәгать берләшмәләре белән, аеруча яшьләр белән даими рәвештә эш алып барылачак. Менә бүген Марат Гутович инде статистиканы китерде. Статистика белән мәгълүм булганча бәхәсләшеп булмый. Ул төгәл фән. Менә бүген көндә безнең 21 районда татар мәктәпләре юк Татарстанда. Бу инде сөендерә торган күрсәткечләр түгел, шулай бит. Шуңа күрә безнең башкарма хакимияттә бу эшкә җиңелде һәм безнең комиссияның тәкъдимнәре белән, фикерләре белән бергәләп эш итәргә уйлыйбыз. Менә шулай. Президентның фәрманы бик мөһим әлбәттә, чөнки татар телен үстерүнең хокукый нигезе, хокукый кысалары булырга тиеш. Татарстанда Конституциядәге 2 теллелек принцибына нигезләнеп, дәүләт телләре һәм башка телләр турында канун әле 92 елда ук кабул ителгән иде. Аннары ул берничә мәртәбә үзгәртелде, шомартылды, нәрсәләрдер төшеп калды.
Канунны үтәү йөзеннән телләрне үстерү өчен махсус программда кабул ителде. Ягъни формаль яктан хокукый кысалар билгеләнгән дә кебек. Әмма чынбарлыкта татар теленең кулланыш даирәсе тарайганнан тарая. Нигә икән? Мин бүген чыгышымда әйтеп киттем, жаңадан кабатлыйм. Минемчә, зур проблемалар тудырган бер закон бар безнең мәгариф системасында, ул 309 закон. Ул законда безнең дәүләт стандартларына милли региональ компонентны сызып ташлау дип. Әгәр дә сызып ташлау дигән сүз дөрес туры килә икән, минемчә ул шулай юк ителде дип әйтим. Алып ташладылар аны. Әйе, шулай. Башка юк. Бүген инде бу минем сорау түгел инде, гомумән йөрәгемнең, күңелемнең әрнүенә җавап бирергә тырыштылар, әмма алар тик әйтәләр, эш барыбер дәвам итәдер безнең, барыбер инде ул инде безнең проблемаларның башы дип әйтик. Шуңа күрә бүгенге шартларда, бу безнең чынбарлык шартлар, бу бүгенге шартларда күңелне төшереп кенә булмый, өметсезлек белән генә яшәп булмый. Әлбәттә, без эшне дәвам итәргә тиешбез, чөнки безнең кулдан килә. Кулдан килә, чөнки безнең бүгенге көндә яшьләр бик актив. Телне яклаган кануни кысалар булуы мөһим, әлбәттә, әмма ул ничек кенә әһәмиятле булмасын, җитәрлек түгел, үзе генә җитәрлек түгел. Рәсми структураларның чын тормышка, гади халыкка, шул ук активистларга бәйләнеше әлегә кадәр булмады. Алар ягыннан контроль, кирәк икән ярдәм юк. Җәмәгатьчелек сезгә гомумән ничек булыша ала? Әйтик, татар теленең кулланыш даирәсен киңәйтү өчен ул инде бүгенге көндә әйтеп киттем, ул безнең социаль челтәрләр белән бик нык бәйле. Бу юнәлештә әлбәттә яшьләр безнең алдынгы. Бөтен идеялар, бөтен теләкләр, фикерләрне, менә сез баштан ук борчу белдердегез бит инде. Менә бу инде чираттагы бер шундый чиновниклар, дәүләт кешеләр генә җыелып, үзара гына сөйләшеп, ниндидер өметсезлек белдердегез. Менә кабатлап әйтәм, бу безнең комиссияның менә мине нәрсә сөендерде, комиссияның юнәлеше, максаты бу безнең комиссия белән генә әгъзалары белән шикләнмичә генә, гомумән тармакландырырга, яшьләрне күбрәк чакырырга, бөтен идеялар. Мәсәлән, бүгенге көндә менә Марат Гудж шундый бер тәкъдим ясады. Тик яңа конкурс игълан итәргә, татар әдәби әсәр буенча һәм билгеләнде анда 10 миллионга кадәр приз фондын, татар китабына мәхәббәт тудыру, татар әсәренә мәхәббәт тудыру, һәм дә Василий Шахразиев та алар җыр конкурсын игълан итәчәкләр, Илһам Шакиров исемендәге. Әмма кабатлап әйтәм, минем менә тоемлавым буенча бу чаралар, әлбәттә безнең күп кенә конкурслар бар, безнең күп кенә планнар бар, дөрес әйттегез, тел программасы да бар, чаралар да үтәлә. Әмма татар теленең әйтик дәрәҗәсе, кулланышы борчый безне бар бездә. Менә мин бу комиссияның әгъзасы буларак үзем бик актив катнашырга уйлыйм. Чөнки ул проблемаларын эчтән беләм, чөнки ул турыдан-туры мәдәниятка кагылышлы. Мин кызганычка каршы дип әйтәм, мин бүген дә күзәтеп торам инде, әйтик инде театрга кагылсак инде, менә яшьләр бүгенге көндә татар сөйләм телендә аһәңен югалтып киләләр. Татар телендә сөйләшкән кебек булалар, әмма татарның моңы югала сөйләвендә. Әдәби телдә сөйләшмиләр. Шуңа күрә мин инде бөтен һәр кеше анда, һәр әгъза үзенең өлкәдә зур профессионал дип саныйм. Шуңа күрә һәр әгъза, комиссияның әгъзасы, минемчә, файдалы өлеш кертергә тиеш. Хөкүмәтнең, хакимиятның, дәүләтнең бу эшкә алыну әлбәттә мактаулы, сүз дә юк. Һәм дә мин ниндидер шик белдерәм икән, ул элеккеге практикага нигезләнә. Мисал өчен, шул ук менә Шайх Разиевны әйттегез, ул татар конгрессының җитәкчесе, аңа шактый вакыт элек татар милләтенең стратегиясын булдыру максаты куелган иде. Ул башта бер кичерде, ике кичерде, Татарстанның 100 еллыгына калдырдылар, инде ул да үтеп китте. Стратегия һаман да юк. Менә шуңа күрә кайвакыт дәүләт ниндидер бер эшкә формаль алына, ләкин әллә ни контроль булмау сәбәпле ул
югала ул проблема буларак та, эш буларак та. Мин нигә менә бу яшьләрне, активистларны активрак җәлеп итү турында сораган идем. Минемчә, татар телен сөйгән фидакәрләр инде саннары кимесә дә әле бар. Аларда татар теле шурасы эшенә караган тәкъдимнәр була ала һәм менә конкрет кемгә мөрәҗәгать итә алалар алар. Алар конкрет безнең, мәсәлән, менә мин сезнең белән сөйләшәм икән, конкрет миңа мөрәҗәгать итәләр. Мин даими рәвештә элемтәдә яшьләр белән, үзебезнең политологлар белән, тарихчылар белән дә мин гел элемтәдә. Шуңа күрә кемгәдер сылтыйсы килми, кемгәдер адресны җибәрәсе килми. Мәсәлән, миңа. Мин инде комиссия әгъзасы буларак, менә шул үзебезнең алдынгы идеяларны алга сөрергә тырышачакмын. Әлбәттә, яшьләр дә борчылмасын, башка татар теле өчен борчылган кешеләр хафага салмасыннар күңелләрен, бөтен идеяларны без туплаячакбыз һәм дөрестән дә әгәр дә ул актив һәм эффектив булган фикерләрне, тәкъдимнәрне без инде әлбәттә кабул итеп бергәләп эшләячәкбез. Шуңа күрә бу инде бер төркем кешеләр җыелып кына эш итә торган гамәл түгел, бу чынлап та бөтен татар халкының борчылуы. Элекке елларда, әле мин менә 90-нчы еллар башы, хәтта 80-нче еллар азагындагы үзгәртеп кору чорын хәтерлим. Ул чакта татар теле, гомумән татар милләте турындагы проблемаларны без Казандагы халык нигездә Ибраһимов институты тирәсендә тупланган шундый түгәрәкләр, җыелышлар, очрашулар вакытында белдерәдер хакимияткә. Менә бу практика кире кайтарыла аламы? Минемчә, иң зур проблем хәзер дәүләт бер яктан тырыша, икенче яктан аның менә бу шул халыкка, фидакәрләргә, активистларга чыгу юллары юк. Очрашулар үткәрелми, ниндер. Әлбәттә, электрон мейл язып була, ләкин теге башта кем утырганны белмичә, ул бит дискуссиялар булмый торып, бәхәсләр булмый торып, бик авыр фикерне җиткерергә. Дөрес. Мин сезнең белән бик тә килешәм, мәйданчыклар булырга тиеш, әңгәмә мәйданчыклары, очрашу урыннары. Шуңа күрә менә ничә мәртәбә кабатлыйм һәм кабатларга армыйм. Барыбер ул безнең комиссиянең эше шул кабинет эчендә генә булмый. Ул гомумән күрешүләр, очрашулар, семинарлар оештырулар, ул әлбәттә инде планга куелган. Менә мин Галимҗан Ибраһимов институтын телгә алдым инде. Ул әле дә бар, әле дә эшләп килә һәм белүемчә аның мөдире сезнең шураның әгъзасы да. Әгъзасы Ким Галимович. Моңардан тыш университетта бөтен бер татар факультеты бар иде, берничә педагогик институт бар иде, татар теле укытучыларын әзерли торган педагогик киллиятләр бар иде. Аларның күбесе инде хәзер я киметте, я бөтенләй тулысынча ябып куйды. Ягъни мәсәлән, татар телен фән буларак өйрәнү өчен, фундаменталь фән өчен белгечләр табу проблемга әйләнә бара. Нишләргә? Беләсезме, менә бүген бу күрсәткечләрендә безгә бүген тәкъдим иттеләр. Әйтик, менә бүген көндә анда 250 татар теле буенча булачак укый федераль университетта. Тагын 150 кешене алырга җыйналар. Бу инде безнең федераль университетның 3 елга якын программа эшләп килә. Мәсәлән, дәүләт заказ буенча күпмедер кеше туплана, алар укырга керәләр һәм махсус белгечләрне әзерлиләр. Ләкин менә бүген аянычлы күрсәткечләр дә тәкъдим иттеләр безгә. Кызганычка каршы үзебезнең милләттәшләребез, ата-аналар шулай ук менә татар теле, туган теле итеп татар телен сайламаучылар шактый күп. Әйтик, бу көндә 679 татар мәктәбе бар икән республикада. Безнең үзебезнең татар халкы да ничектер менә без инде һаман гаепле кеше эзлибез, үзебездә дә гаеп бик зур. Менә әзерләү буенча, кадрлар әзерләү буенча, ул Чаллыда да бар, башка безнең районнарда да, шәһәрләрдә бар ул. Ләкин менә шул ихтыяҗ тудыру, мәхәббәт тудыру, ул бару минемчә, ул татар рухына бәйле. Ул татар рухы без аның ничек дип әйтим, йоклаганнан уятмасак, без нәрсә теләсәк, нинди планнар кырсак та, ул инде яхшы нәтиҗәгә ирешеп булмый. Халык бик сүлпән дигәннән, хакимият менә кабатларга ярата әлбәттә. Безнең җитәкчеләр тел ул беренче чиратта гаиләдә өйрәнелергә тиеш, гаилә, төп учак дип кабатлап килә. Икенче яктан, халык бит ул бик практик. Әгәр дә ул урамнарда
я булмаса үз эше белән кайда булса, идарә органнарына барганда татарча сөйләшүне күрми икән, белми икән. Урамнардагы белдерүләрне татарча күрми икән. Мәктәпкә татарча укырга нигә бирми? Чөнки югары белем татарча хәзер юк диярлек, юк инде ул асылда бетерделәр. Шуңа күрә һәркем үз баласының якты киләчәге турында уйлый, кайгырта. Шуңа күрә дә менә шул ук бердәм имтиханнарны урысчага күчерделәр. Ягъни бу шул хәтле төрле яктан, татар теле төрле яктан камап алынган, аңа иреккә чыгу, ничектер бер ирекле шартларда үсү мөмкинлеге хәзерге көндә юк диярлек. Татар телендә бердәм дәүләт имтиханын туган телдә тапшырырга теләгән кешеләр саны 65 кеше. Бу аянычлы күрсәткеч бит. Шуңа күрә без әйтәбез инде, менә мин мәсәлән теге үземне халыктан айырмыйм. Мин татар малае, татар гаиләсендә туган, әмма мин вакытында урыс мөхитендә үскәнгә күрә мин татар телен белмидер. Ләкин үзлектән, анасын тырышып, менә шул татар театрына эшкә кергәч, үзебезнең татар татфакны бетереп, укып, әдәбият белән кызыксынып, тарих белән, минем чиктер менә шул йоклаган җанымны, канымны уятып җибәрде. Шуңа күрә монда әйтеп, сез бер жактан бераз шелтә белдерәсез, имештер менә халыкны да бераз гаипли хөкүмәт, хакимият. Ул дөрестән дә шулай, барбер. Гаиләдә сөйләшмәгәч, балаңа ана сөте белән туган теленә мәхәббәт тудырылмагач, ул барбер инде анасы икенче адым эшләми ул аны. Digitalizatsiya. Бу халыкара сүзнең татарчасы юк, әмма ул үзе бүгенге тормышыбызда көннән-көн зуррак урын алып бара. Менә без үзебез дә хәзер беребез Казанда, икенчебез Прагада утырып, һәм татар теле язмышы турында сөйләшеп, шул дигиталь тормышны чагылдырган бер дәлил булып торабыз. Әле бит телне санакларда, компьютерларда куллану ихтыяҗы бар. Яшүсмерләр өчен санак уеннары, уку әсбаплары, навигаторлар, онлайн белем алу платформалары бар. Менә бу корона зәхмәте чорында моңа ихтыяҗ бигрәк тә нык сизелде, бигрәк тә уку платформалары. Татар теле бу дигитализация арбасына утырып өлгәрәме, әллә төшеп каламы? Сез ничек уйлыйсыз? Бу digital дигән сүз инде ул, сүздә юк. Безне дигитализация әйтсәк тә, ул барбер шул безнең яңа IT технологияларының бер табышы, чынлап та замана таләпләре һәм дә менә бу коронавирус бер яктан ниндидер менә шундый шартларга безне керткәч, чынлап та бу яңа аралашуларның яңа форма пәйда булды. Минемчә, безнең республика бу юнәлештә бөтенләй борчылырга тиеш түгел. Безнең менә үзебезнең, әйтәбез, Иннополис бар. Безнең IT резидентларыбыз шактый бар. Безнең бу мин цифра дигән безнең министерство бар. Безгә бу юнәлештә эшләргә һәм безнең мөмкинлекләр бик зур. Ул инде шулай безнең менә шул куйган максатларга ярдәм итәчәк дип уйлыйм. Татар теле шурасының иң төп бурычларыннан берсе булып, телне укытуда иң яхшы үрнәкләрне, методикаларны һәм технологияләрне өйрәнү, аларны тарату чараларын билгеләүдә тора. Сер түгел, элекке елларда бу өлкәдә бигрәк тә дәреслекләр чыгаруда коррупция, әшнәлек кебек ямсыз хәлләр киң таралды. Сыйфатлы заманча дәреслекләрне финанслый урынга түрәләрнең бюджет акчасы ничек тә булса үз кешеләренә сыйфатсыз шүп-шарга бирү гадәте бар иде. Нәтиҗәдә бу мәктәпләрдә татар телен укыту сыйфатына зур зыян китерде һәм төрле татарофоблар моннан файдаланып, һәм инде әлбәттә федераль хакимият ярдәме белән татар телен мәктәпләрдән кысырклап чыгаруга иреште. Бу өлкәдә ниндидер җәмәгать контроле кертү кирәклегенә ничек карыйсыз? Менә бу дәреслекләр чыгару, төрле методиканы билгеләү өлкәсендә. Әлбәттә, менә дөрес бик урынлы әйттегез. Безнең комиссиянең дә положениесында ул бар, әсбаплар, методика, методикалар яңадан яңарту, актуаль булыр, бүгенге көндә актуаль булырдай методикаларны булдыру, ул да менә безнең положениегә ул максат итеп куелган. Сез гомер буе Камал театрында эшләдегез, күренекле артист, хәтта режиссер да. Мин әле сезнең 90-нчы еллардагы иреклек чорында Гаяз Исахиның танылган Зөләйха әсәрен кинога төшерүегезне хәтерлим. Телнең яшәеше өчен аның кино сәнгатендә дә актив кулланылуы да мөһим. Татар киносының кирәклеге турында матур белдерүләр, купшы сүзләр күп ясала.
Бу өлкәдәге бүгенге хәлләрне сез үзегез менә шул өлкә вәкиле буларак ничек бәялисез? Бу бәйләү генә түгел, бу чынлап сакаллы тема инде ул безнең. Сез дөрес әйттегез. Мин инде башта Рамай студиясын булдырдым, анасын Татарстан синема дигән фотны булдырдым. 5 кинофильм төшердем. Дилемма, Упкын беренче, менә Зөлейха, Бөркетләр, там Шүрәле мультфильмны балалар өчен эшләдек без. Ул вакытта алдынгы бер программа иде, ул компьютер программа Май программасында шактый эшләнде. Әмма кызганычка каршы эш дәвам ителмәде, чөнки чынлап финанслау тәмамланды, бетте. Кызыксыну булмады. Бу безнең инде ничектер китек җир дип атыйм, безнең милли киностудия, татар милли киностудиясына булдыру, бу безнең теләк кенә түгел, ул безнең ихтыяҗ, бик зур ихтыяҗ. Чөнки менә дөрес әйттегез, дигитал вакыт заманында бу кино аша ул үзебезнең мәдәниятны популярлаштыру, ул ләкин әйтәм, аның менә шул теге сан белән сыйфат дигән бит инде мәңгелек төшенчәләр бар. Әмма менә бер яхшы кем бүген әйтте, бер яхшы кино төшерү өчен бәлким 99 начара булып чыгарга мөмкин дип. Ләкин даими рәвештә ул адымлап килә торган сыйфатка бер юнәлеш, үзебезнең киностудия булдыру ул инде безнең бурычыбыз дип саныйм. Әмма ләкин әйтәм, ул зак еллар буе сөйләнә торган мәсьәлә, әмма хәл ителми. Минем инде бу мәсьәләгә әйтәм, мин инде бу эштә беренчеләрдән 2001 елда мин Упкын киносын төшердем. Ул вакытта әле безнең артык кинолар юк, анасын башка кинолар әкрен-генә чыга башладылар. Бу юнәлештә минем теләк кенә түгел, гомумән бик катгый рәвештә бу мәсьәләне куярга теләгем бар. Менә бу сез әгъза булган шушы Татар теле шурасы, бу без бүген сөйләшкән эшләргә димәк сәләтлеме? Сәләтле. Мин әйтәм инде, менә сез мине уйламагыз, менә мин сәхнәдә артист. Тормышта мин гади кеше, шәхес, мин дә күзәтәм сезнең кебек, менә ничегрәк булыр икән, бераз теге шикләнебрәк, ничегрәк бу бундый гына теге галка өчен генә түгел микән дип тә уйлар инде, скептик теге фикерләр дә килә. Юк. Минем бик зур ышанычым, чөнки менә безнең җитәкчебез, рәисебез Марат Гудшинның безгә бүген биргән, әйтәм инде, векторы, импульсы, шундый юлланмасы, киреш сүзендә ул шул кадәр ихластан зур теләк белдерде һәм безне менә шушы арбага утыртып, матур иттереп, бәхәссез булмас, чөнки без тәнкыйтьне яратмыйбыз, без үзебезне тәнкыйтьләргә яратмыйбыз. Мин мәсәлән, бу системаны бераз үзгәртергә җыенам, чөнки әгәр дә без үзебезгә нидер тәнкыйть бәя бирмәсәк, без һаман теге менә без шуны эшлибез бит, нигә без сүгәз дип кенә әйтеп кенә түгел, бу башка формала. Димәк, без инде үз хаталарыбызны да танырга тиешбез, һәм бу хаталар өстендә эшләргә тиешбез. Кем әйтмешли? Рамил әфәнде, безнең вакытыбыз әкренләп азагына якынлашып килә. Минемчә, студиясендәге бүгенге сөйләшүдә катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт бик зур. Тамашачыбыз игътибар иткәндер, тел темасы, тел хәле, дөресрәк итеп әйткәндә, татар теленең хәлсезлеге Азатлыкның минемчә студиясендә иң еш күтәрелгән тема булып тора. Бу аңлашыла да, тел бүгенге көндә татар өчен иң мөһим, иң мөкаддәс тема. Моңа милләтнең яшәп калуы турыдан-туры бәйләнгән. Тел китсә, милләт тә китә. Моны татарның югалуын, Русиядәге уртак массада эреп бетүен теләгән кешеләр дә яхшы аңлый. Шуңа да төп һөҗүмнәр соңгы араларда нәкъ менә татар теленә каршы ясала. Без моны киләчәктә дә күзәтеп барырбыз. Студияда Кәрим Камал булды. Сезгә матур, имин көннәр теләп калам.